Саламатсыз, хөрмәтле тамашачылар, эфирда мәдәният яңалыклары тапшыруы сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Әлмәттәге гастрольләре кысаларында Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бекчентаев театр сәнгате белән киләчәктә үзләренең тормышларын бәйләргә теләүчеләр белән очрашты. Әлеге очрашу Әлмәт Татар дәүләт драма театрында узды. Таныш булыгыз, Фәрит Рафкат улы Бекчентаев, артист, режиссер, педагог. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры. Габдулла Тукай һәм Дамир Сиражиев премияләре лауреаты. Театрда күп режиссерлар, художниклар эшли килеп, алар белән инде без даими рәвештә сезнең белән спектакльләр аркылы танышып торабыз. Мин уйлыйм, биредә театр дөньясы белән кызыксынган кешеләр яки кызыксыначак кешеләр җыелгандыр бик. Шуңа күрә сезне үзебездә күрүебезгә без бик шатбыз һәм үзебезнең кунакларыбызны сезгә тәкъдим итәбез. Бүген бездә Әлмәттә зур вакыйга, үзебезнең республикабызның һәм гомумән татар халкының төп театры, без шулай дип атыйбыз, Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Алар бездә елда булмыйлар. Шуңа күрә алар безгә бик кадерлеләр. Аларның гастрольләре безгә бик кыйммәт. Ике генә көн булса да, ул гастроль. Без бүген кич белән гастрольләрне ачабыз. Без ачабыз Бөек Тинчуринның сүнгән йолдызлары белән һәм сезнең алда бүген сезнең белән очрашу. Менә шушы спектакльнең режиссеры конкрет рәвештә әйткәндә һәм инде йөзләгән спектакльләр куйган. Бик зур югары дәрәҗәләргә ирешкән. Притракаш, мин сезнең премияләрнең санын югалттым. Юк, әйтмәк сөйләмәм. Тукай айы барында Габдулла Тукай дәүләт премиясе иясе икәнен әйтеп үтмешем. Чөнки Тукай айы бара, туган телләр елы бара. Шуңа күрә әйтәм, сезнең алдыгызда бүген театр дөньясы өчен без дә аңа да менә шулай итеп карап торабыз. Ул безнең иң зур кешебез, иң дәрәҗәле кешебез Фәрит Рафкат улы Бекчентаев. Бәлки без башта танышып алырбыз. Кемнәр монда күбрәк? Укырга теләүчеләр, укырга кирергә теләүчеләр бармы монда? Давайте сез басып күренегез әле. Аси исемim Динэ. Насыбульно минимальдимында актером работал, пока не умер. Потом, получается, я пока рассматриваю два варианта, или колледж, либо институт. Колледж что? Колледж. Училище. Училище, да. Либо же институт. Вот так. В институте в этом году татарский курс вряд ли будет. Посмотрим, как пойдет. Потом он Мәсәлә бар, бюджет орыннары. Да, я считал сам. Посмотрим. Бәясе 280 мең. Апрельнең шул беренче дүшәмбесендә булды. Беренче консультация, 23 кеше килде, әле консультациягә гына килде. Шулар арасында кайдыр бер 10лап җегетләр һәм 15ләп 11нче класстан соң килүчеләр. Менә. Так что уйлагыз. Информация бирдем сезгә. Я сейчас в 11 классе, и думаю, либо в училище, либо уже в институт. А в институт, я вот про институт уже рассказал. Да, я слышала. Но там еще набирают русское отделение. Есть выбор, можно на русское отделение поступать. Вот. А что там нужно, но вот действительно в этой... Да, басни, проза и стихотворение. Нет, если говорить с татарных накрасикан, естественно, с татарской энергетической, если рус отделение с накрасикан, да, то. Но надо понимать, что это минимум, то, что там указано, это минимум, потому что, например, миңа кирсәгез, минем таләбем барыбер мәсәл икәү булырга тиеш. Басни 2, минимум басни, стихотворений, чем больше, тем лучше. А прозу, я на прозу особо внимания, мне это не так интересно, мне интереснее, если будет из какой-то пьесы, из драматургии, это может быть монолог, это может быть диалог. Вот. Потому что проза, она, можно красиво прочитать прозу и ничего. И обязательно, конечно, вокал, обязательно какие-то движенческие дисциплины. Хорошо, если человек танцем занимался, хорошо, если он спортивен, да. Потому что бүгінгі күнде
театрның таләпләре, актерға таләпләре шул хәтле киң. Аны былай гына утырып кына сөйләп, утырып кына артист бүген кабул ителми. Сез Әлмәт театрына җирисездер, күрәсездер, кем җири, кем күрә, театр алга таба бара, һәм актерга таләпләр үсте. Ал җырларга да, җырлый белергә дә тиеш, бии белергә дә тиеш, хәрәкәтләнергә дә тиеш. Мин гел әйтеп киләм, актерская профессия, может, одна из самых сложных профессий. Одна из самых сложных, потому что такой обширный объем умений и знаний должен владеть актер, сумасшедший. Это и психология, это и философия, это и эзотерика, это и все, и все, все. И литература, то есть это профессия сумасшедшая просто. Вчера приходили две девочки в Челнах, они одноклассницы. Одна из них поступает, другая просто ради нее пришла. Вот, и я попросил их поругаться. Я говорю, вы ругаетесь вообще как-то? Ссоритесь? Я говорю, да, ссоримся. Вот. Ну и надо сразу попробовать вспомнить эту ссору и попробовать воссоздать. Поэтому это называется импровизация, этюд. Можно тоже вопрос? А смотрите, если, получается, вы поступаете в училище после 11 класса, важны ли какие-то баллы ЕГЭ по сдаче русского и литературы? Они важны вообще, какую-то роль играют или нет? Для меня нет, большой роли не играют. Получается, можно и на низкие баллы сдать, но поступить в вашу. Да. Просто там могут... Ну, нет. В случае творческих вузов в основном на это не так... Если уж совершенно сумасшедший конкурс, бывает такое, что очень большой конкурс, то там, да, начинают уже смотреть. Если ты не знаешь, кого выбрать. Yönelişim, iş yönelişim gimnaziyada teatr tügerekleri iştiru. Hem indi bizning 1993 yılda Fəxrettin ismindəki gimnaziyada işley başladım men. Hem en birinci biz oquvchilarga gimnaziya bularaq dərsdən tış teatr səğətləri hem teatr tügerekleri uyushtirib ishlab jiberdik. Bu o vaqtlarda bit indi 91 yılda açılgan idi gimnaziya. Bari tek tatar tilin, milletini üzitüşü kişiler, okuşular, milletini üzitüşü balalar jıyılıp açılıp jibergen idik biz anı. Hem o vakitte şul kadar şu tiyatr tügerekleri, şul kadar kirek, şul kadar balalar anın bile kızıksınıp yürüy başladılar. Evet. Hem biz tez orada mine şu tiyatr işçenligin uyuşturup jiberip, türlü beygilerde katnaşıp, yukarı dereceli Respublika kulem beygilerde, hatta Resey kulem beygilerde katnaşıp, urunlar alıp yürüy başladık. Bugün şu mine bugün indi biz Галиаскар Камал театрының bosh rejissyori Farid Bekşentayev bilan uchrashuvga keldik. Gimnaziyada tarbiya umuman bizning o'z tilimizda, millatibizning tatar tilida olib borila. Shuning uchun teatr tügereklari, barliq tügereklarda deb aytaylik endi, umuman tarbiya bizning o'z ona tilimizda. Zamana o'zgardi. Вот. Hozir yoshlarga все поменялось. Все поменялось. Поменялось все катастрофически. Ну, может быть, не катастрофически, но поменялось все. Вот. Шуңа күрә бик күп кыш китә. Беренче 2 ел креш белән бара. Важно ли уметь петь профессионально или главное владеть слухом и ритмом? Ну, главное, конечно, слух. То есть, если вы будете харизматичным человеком и у вас будут все танцевальные данные, актерское мастерство на высшем уровне, то вокал не так уж и важен, по сути. Главное чувствовать ритм. Или все-таки лучше учиться профессионально? Но дело в том, что уроки вокала, они в течение 4 лет идут в театральном училище. Там есть специалисты, которые обучают вокалу. Вот это входит как бы в одну из основных дисциплин. Вокал, движение. Вот, поэтому иногда я даже думаю, лучше человек брать с
великолепным слухом, чем нежели с вот таким поставленным каким-то голосом, потому что его надо будет потом как-то переучивать. Получается еще, я слышала, что мастера выбирают свои типажи, то есть может легко повлиять внешние, так скажем, внешние данные на выбор, да? Или это не так? Не всегда. Не всегда. Это, мне кажется, очень индивидуально. Каждый мастер как-то, ну, по-своему, это такая индивидуальная штука. Кому-то, кто-то подбирает, действительно смотрит больше на внешний, но на самом деле это редко. Это значит, очень плохой педагог. Я ни в коем случае не хочу ругать театральное училище. Я просто говорю об общей тенденции, когда в педагогику идут те, кто не смог реализовать себя в театре. Вот. И поэтому, по-моему, педагогика – это целая наука. Есть университеты педагогические, их заканчивают люди, они обучаются там и философии, и психологии, и всему-всему-всему. Они там 5 лет учатся, и потом только они зарабатывают таким образом себе право обучать детей. Вот. Почему-то у нас в театральном об этом как бы, ну, этот момент вообще как-то в стороне. Вот. Говоря, очень важно, кому вы попадете. У нас İkisi Finlandiyaga gittiler. да, ikisi Finlandiyaga gittiler. Kalanları bütünse artist bulup işlediler. Теперь Да, надо. да, да. 70% в театре остается, остальное другой театр. В других театрах. Да, bizde Ferit Rafakçı'nın hazır çok hoşunuza işleyiz. Onlar indi hazır. Jide yılışlılar miken, Sibis miken de olmaz. Rifat, Ayzil, İfail, Safiyulin. Onlar indi bizden hazır kastyak artistler. Bütün Ha, onlar. o kurstan. Anisi bile birge okumışlar. Birisi jırşı hazır. Kim alo? Ranis Gabbas. Ranis Gabbas. Ranis Gabbas'ı bu koşusu. Siz de estrada. Ferit Rafakçı'nın. Bu estradaya gitti, jırlarga gitti. Ну да, Olay da bular. Атне театрында, Буа театрында, Әлмәт театрында, Шаллы театрында. Түбән Камада yok бугай. Yok, Түбән Камада yok, Минзәләдә yok. Benim de bir soru var. Ие. Mine aktör bulunmak kıyalanan kişilerine siz ne kеңеш бере аласыз? Мында кеңеш, нинди кеңеш бересең? Билмим. Актер булырга тили икән булсын. Тагын нинди кеңеш? Нәрсәләрне әзерләргә, бәлки нинди әдәбиятны укырга. Гомумән әдәбиятны укырга тиеш, минемчә. Кызыксынырга тиеш. Бәлки теге укырга кирәк тиеш дип әйтә алмыйм, мин кызыксынырга, әдәбият белән кызыксынырга. Менә бит бик күп очракта шул ук менә Чаллыда, менә Казанда хәтта киләләр, сорыйсың, нигә син киләсең? Минем артистка буласым килә, яки артист сәхнәдә уйныйсым килә диләр алар күбесе инде. Минем сәхнәдә буласым килә. Мен әйтәм, каян туды сиңа мондый теләк? Мин инде менә беренче класстан ук хыялланып йөрим диләр. Ярар, хыялланасың. Нинди спектакльләр караганың бармы? И вот башлана. Тына кеше. Ну нәрсәләр искә төшер? Ну бар, YouTube'тан. Мен әйтәм, нәрсәне? Менә Эдермештән элемәннәрне карадым ди. Тагын битте, театрларны белмиләр. Мин әйтмим инде артистларны белергә ярар, алар белмәскә дә мөмкин. Ләкин бүгенге дөньяда, бүгенге информационный поледа ничек инде белмәскә? Әгәр дә кызыксына икән. Минем Өмет театр студиясы һәм шушы Өмет театр студиясының җитәкчесе мин. Һәм инде чынлап та бездә менә беренче класстан ук башлана бит инде, әйме? Беренче класстан ук башлана, башта инде алар балалар ниндидер теге төрле җәнлекләр булып уйнасалар, һәм аларны теге образларын шул җәнлекләрнең алар якынрак бит инде балаларга мультфильмнар, әкиятләр шулай башласалар, тора инде алар инде зуррак, теге катлаулырак рольләрне алалар. Һәм без билгеле балаларга үзләренең яшьләренә туры килә ала торган, туры килә алырлык рольләр бирергә тырышабыз, спектакльләр алырга тырышабыз. Бездә безнең театр студиясына йөргән балаларның менә
көбісі үз урыннарын чынлап та таптылар. Ничек тә, менә алар әле хәтта менә нефть өлкәсендә эшләсәләр дә, алар күбесе КВНнарда катнашалар. Шулай ук менә шушы теге үзләренең эшләрендә ниндидер иҗат конкурсларында, иҗат фестивальләрендә катнашалар. Һәм ул да бик зур плюс булып тора инде ул эшләгән кеше өчен. Шулай ук безнең әйтәсебез килә инде, менә шушы бездә укыган балаларның менә бездә бит инде Ләйсән Лилия Шайдуллина инде ул хәзер яшь режиссер, ул безнең Академия театрында Галиәскәр Камал исемендәге. Ләйсән Файзуллина инде Татарстанның атказанган артисткасы ул хәзер тоже шунда ук инде Академия театрында эшли бит инде, һәм әйдә баручы яшь бик талантлы артисткабыз безнең. Һәм инде тагын шушы укысалар да, мәдәният шушы институтында укысалар да, бетерсәләр дә, башка өлкәдә артистка менә һөнәрен алсалар да, актер һөнәрен, башка өлкәдә эшләүче укучыларыбыз да бар. Алар инде бер вакытта да югалып калмыйлар. Һәр вакытта үзләренә нинди дә булса һөнәр сайлаганда, менә шушы бездәге өйрәнгән дип әйтик инде ниндидер башлангыч шушы иҗат белемнәре барыбер да аларга ярдәм итәдер дип уйлыйбыз. Журналистика бетерүчеләребез дә бар. Алар барыбер да ярдәм итә дип инде без инде бик теләп, рәхәтләнеп инде ничек кенә теге арысаң да баштарак инде дисең инде көн-төн эшлисең бит инде эшлисең, ә инде соңыннан спектакль куйган вакытта аның инде нәтиҗәсен күргәндә шул кадәр рәхәт, һәм балаларга да менә шушы нәтиҗәсен күрү, шул спектакль вакыты, һәм анда халык карый бит инде аларны укучылар, шул үзләрен белән бергә укучы сыйныфташлары карыйлар, һәм алар алдында чыгыш ясап, аларның теге алкышларын ишетү аларга шул кадәр күңелле, алар шул кадәр яраталар. Спектакль беткәннән соң, апа, тагын куябызмы? Дип йөгереп киләләр инде менә. Һәм менә безнең эшебезнең нәтиҗәсе дә минемчә шулдыр. Балаларның менә шулай теләп, рәхәтләнеп сәхнәдә үзләренчә уйнаулары, менә безнең хезмәтебезнең нәтиҗәсе, җимеше шул инде. Без гимназияны язучылар, шагыйрьләр, артистлар чыксын өчен татардан ачтык дигәнем, сүзе бераз килде Ләйсән Камал театрының. Әйләп баручы актрисасы бик сөендем укучыбыз өчен, чөнки ул быел Тантана премиясендә хатын кызының иң яхшы башкаручы буларак җиңүче булды. Шуңа күрә мин юкка сөйләмим буларны. Кызлар, җегетләр, сезгә сөйләү, бу эстафетаны дәвам иттерергә кирәк. Бит инде менә хәзер яшь булып үсеп килә. Ләйсәннең бетергәндә дә шактый күптән инде сездән. Шактый. Шулай бит, аралык үтте. Ала 5-нче елда. 13 ел инде. Җыр буенча да, әгәр дә сез әзерләнәсез икән, бер генә җыр белән шикләнмәгез, барыбер бер 2-3-не. Давайте как-то, как мы только распределимся. Давайте мы сядем туда тогда. Да. Лучше, наверное. Мин анда утырам. Ә сез монда? Ә сез монда. Галимҗан Гыйльманов, артист. Әсәр. Әсәр? Әйе. Бәләкәй генә. Спектакль башланырга 15 минутлап вакыт калды. Беренче театрда Хәбиб Рахманны уйнаучы Илгәрәй юк та юк. Алай соңга калмый торган иде. Инде нишләргә, кая барырга белмичә торганда, күктән төшкән кебек кенә пәйда булды Илгәрәй. Баш кагып кына исәнләште дә, туктап та тормыйча, үзенең киенү ясану бүлмәсенә кирип китте. Спектакль үз вакытында башланды. Шыгрым тулы залда баягына шартлар дәрәҗәгә җитеп, сүгенеп йөргән карт режиссер да Илгәрәйнең мавыктыргыч уйнына ияреп, театр дигән серле, тылсымлы дөньяга кирип киттеләр. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.